Республикала йылдан-йыл ураза тотучылар арта. Башкортстан мөселмандары үзәк диния назараты мәгълүматларына караганда, уларның араһында яшьтәр дә бик күп. Башкортстанда бик күптәргә билдәле. Яшелә картыла яратып тыңлаган артист Сәгыйдулла Байегет тә каты авыргандан һуң дин юлына баскан. Әле ул иртәнге сәхәр ашарга әзерләнә. Кискеһен бигрәк тә авылышкан вакытта инде шул хәтлем сулык куймак, элек ашаганда бер төрле ине, хәзер инде уның нинди микроэлементларга бүленгәне тояһың, сәй, алма, нимәгә булмаган инде. Шул хәтлем тәмле бигрәк тә беренче көндәре шулай. Сәгыйдулла Байегет дин юлына баскас кына фани дөньяның ысын кыйммәтләрен аңлай башланым ди. Сәхәр сәе искәндән һуң уразаны ният әйтеп башлай билдәле артист. Таң аткандан башлап кояш баеганга тиклем ихласлык белән ураза торырга ният итәм. Аллаһ бөек, Аллаһу акбар. Ашаудан эсеүдән нәфсеннән тыелган кеше тормыш авырлыкларына ла сабыр булырга өйрәнә. Рухы ныгый. Ошо сифаттарны үз итү күптәрде ислам диненә этәрә. Йылдан-йыл көн үсәрәя килә. Әмма ләкин халык күбәя. Мәсҗидләребездә Аллаһка шөкер намазларга, таравих намазларына күп халык йыела. Быел Рамадан ае йәйдең уртаһына иң озын көндәргә һәм кыска төндәргә тап килә. 20 сәгатьлек көн озынлыгы ураза вакытына 30 елга бер тапкыр була. Һава температураһының югары булуы ураза тотучылардан зур түземлек, сабырлык таләп итә. Ураза сәхәрдән ифтарга тиклем дәвам итә. Кояш баю менән ифтар башкарыла. Авыз асуга башка мөселмандар менән бергә ултыру яхшырак. Күбесенчә был гамәл калала мәчетләрдә, авыл yerендә, йортларда башкарыла. Тукай мәчетендә зур казанда киске аш әзерләйләр. Өстәлләргә төрле тәмле ризыктар утырталар. Ифтар табыны көн һайын 750-нән ашу кешене туплай. Көне буе ризыктан, һаудан тыелып йөргәндән һуң ифтар вакытында рәхәтләнеп хыйлану кешене күп нәмәгә өйрәтә. Булганның кадерен белергә, югына сабыр итәргә. Иң мөһиме, Аллаһ ризалыгына ирешәһең ди ураза тотучылар.